Татарстанның экология активистлары жайги ялны Қора Диңгез яр буенда үткәрә. Республика яшүсмерләре Орленок бөтен Россия балалар үзәгенә сәяхәткә үзләренең тормыш позициясе ярдәмендә лайык. Алар экологияны саклау һәр кемнең эше дип саный. Шуңа да шул ук исемдәге премия лауреатлары булганнар. Бу хәрәкәтләр артына җир сулышы яшеренгән. Экологик флешмобта катнашучылар бергәләп планетаны ничек сулавын күрсәтә. Меңнән артык бала шул рәвешле әйләнә тирәдәге һаваның һәм диңгез суының чисталыгы һәркемгә бәйле дип аңлаталар. На базе нашей школы Смоленскийдагы безнең мәктәп базасында экология отряды оештырылды. Шулай ук безнең проектыбыз бар. Без берничә ел дәвамында җирле халык чүпләгән чокырны җыштырабыз. Орленок бөтен Россия балалар үзәге быел экология активистларын җыйды. Монда профильле сменага Росприроднадзорның экология һәркемнең эше проектында катнашучылар килде. Татарстаннан Азалия Ханнанова өчен табигатьне саклау гаилә традициясе. Наше семейное дело началось с 2017 года. Безнең гаилә эше 2017 елдан башланды. Без балык тутарга барган идек, тирә-юньдәге пычракны күреп җыштырырга булдык. Аннары авылыбыз, шәһәрләребез тирәсендәге пычракны күреп җыштырырга тотындык. Узган ел экологик премияны Росприроднадзор җитәкчесе Светлана Родионова башлап җибәрде. Ресурсларны җаваплы куллану һәм әйләнә-тирә мөхитне саклау үсеп килүче буын гадәтенә керергә тиеш. мы позвали Без иң җаваплы кешеләр балаларны ярдәмгә чакырдык. Алар ярдәмендә көчле экологик блок булдырырбыз дип өметләнәбез. Бу безнең бердәмлек зур көч. Проект кысаларында Орленок лагерында экологик сыйныф барлыкка килде. Уникаль лаборатория, аэропорт һәм гидропон җыйнмалары урнаштырылды. Биологияны тирәнтен өйрәнү балаларга табигатьне саклауда актив катнашырга ярдәм итә. Экологик афәтләр, хайваннарга сакчыл караш, кешенең табигатькә йогынтысы турында фикер алыштылар. Сөйләшүдә әйләнә-тирә мөхитен саклауга кагылышлы конкрет темаларны кузгалталар. Диңгез, һава, җирне саклау өчен җан атучылар саны арта. Моны оештыручылар экологик премиядә катнашучылар саны буенча күрә. Буларның илебезнең барлык кешеләре дә аңласын өчен җитди бурычлар куялар. Искәндәр Гыймалдинов, Вадим Струминский, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.